Губкин университеті, Уфа университеті, Сколтех һәм Казан федераль университеті. Бу 4 уку йортын нәрсә берләштерә икән? Карамай чыгару. Әле алай гынамы нефть чыгаруны тагын да нәтиҗәлерәк итү мәсьәләсе дә бар бит әле. Өстәвенә бу эшне әйләнә-тирәгә зыян да салмыйча башкарырга кирәк. Димәк, бу таләпләргә туры килә торган яңа технологияләр уйлап табу эше дә килеп кушыла. Чираттагы чыгарылышыбыз бу мәсьәләләрне шешә торган фәнни үзәк турында булыр. Сүз уңаеннан Россиядә мондый фәнни үзәкләр унау. Һәм аларның һәрберсе аерым бер өлкә өчен җавап бирә. Кемдер медицина өлкәсен кулайчылаган, кемдер цифрлы технологияләрне, авыл хуҗалыгын. Без таныштырырга теләгән үзәк исә нефть һәм газ өлкәсен үз иткән. Ул моннан нәкъ 2 ел элек барлыкка килгән. 4 уку йорты акыл көчләрен берләштергәннәр дә дөнья дәрәҗәсендәге фәнни үзәк булдырганнар. Консорциум форматында барган эшчәнлекнең координаторы итеп Казан университетын билгеләгәннәр. Үзәкнең максаты бер: карамай чыгаруны экология таләпләренә туры китереп, тагын да нәтиҗәлерәк итү. Карамайның яңа чыганакларын барлап тору мөһим дип ассызыклый галимнәр. Бигрәк тә гаять зур чыганакларын. 20 елдан соң нефтьне кайдан чыгарачакбыз? Моның турында да уйларга кирәк. Бу эштә нейрошелтәрләр һәм яңа чыганакларны дистанцион рәвештә эзли торган технологияләр ярдәм итә. Хәзерге вакытта карамай чыга торган урыннар көннән-көн начарлана бара. Фонтан булып атмый инде кыскасы. Нефтьнең күп өлешен без зур авырлык белән чыгарабыз. Һәм аның 60-70% җир астында кала. Күз алдыгызга китерәсезме? Бу мәсьәләне дә ничек тә булса хәл итәргә кирәк бит. Менә мәсәлән бер токым. Аның карамай белән туендырылу проценты бик югары. Ягъни ул карамайга бик бай. Эш шунда ки, ул карамай күп, ләкин шул ук вакытта куе да. Карамайны күнегелгән ысуллар белән ничек кенә тырышып чыгарсаң да, аның якынча 70% токымда калачак. Җир куеныннан карамайны чыгару өчен галимнәр төрле матдәләр кулланалар. Мәсәлән, пафлар. Ягъни өслектә актив булган матдәләр. Гади итеп әйткәндә, сабын кебек матдәләр. Сабынлы су тәлинкәдәге майны ничек юып төшерсә, галимнәр сайлаган матдәләр дә карамайны чыгарганда нәкъ шулай ук ярдәм итә. Фәнни үзәк хәзерге вакытта өслектә актив булган матдәләр сайлау буенча 10 проектны тормышка ашырган. Аларны инде сынап та карарга өлгергәннәр. Сайлап алынган матдәләр нефть чыгару коэффициентын 15%-ка кадәр арттырган. Әлбәттә, сайлаган вакытта экология турында да онытмыйлар. Табигатькә зыян салмый һәм таркала торган матдәләр сайлап алына. Грунтның каты катламнарының карамай чыгару өчен җиңеләйтү өчен төрле катализаторлар да кулланалар. Органикага бай тыгыз токымнар бар. Алар доминикитлар, боженитлар исемен йөртә. Мондый токымнардан карамайны алу өчен гидроаеру технологиясын кулланалар. Гидроаеру вакытында барлыкка килгән ярыклар скважина белән токым арасындагы контактны арттыра. Токымдагы карамай тамчылары ярыклар аша чыга башлый. Димәк, токымда качып яткан карамайны да суыртып алып була дигән сүз. Гелле, полимерлы, микробиологик системалар, катализаторлар, өслектә актив булган матдәләр куллану, гидроаеру технологияләре. Нинди генә ысуллар уйлап тапмый галимнәребез. Алга. Бары тик алга.